Ошол эшмәкәрләре ни өчен җыялар дигән сорауга без сезнең белән җавапны инде шактый саллы итеп биргән идек. Хәзер миңа калса беркемдә дә инде ниндидер кире мөнәсәбәт тудырмый. Чөнки аңлыйлар, бигрәк тә чит төбәкләрдә, чит җирләрдә яшәүче милләттәшләренең мәнфәгатен шушы эшмәкәрлек аркылы кайгыртып була икәненә халкыбыз төшенә бара елдан-ел. Хәтта республикада да бу турыда елдан-ел инде киңрәк сөйләшү бара, ләкин ул турыда сүз булыр. Үзебезнең республикадагы авыл районнарында әлегә эшмәкәрлек мәсьәләсе бик кискен тора. Төрле илнең төрле төбәкләреннән быелгысы 36 төбәктән без вәкилләр көтәбез. 36 төбәктән һәм Татарстаннан барысы 660 кеше катнашуы көтелә. Ул елдан-ел саны да арта бара, масштаблары да киңәя бара. Ләкин бер мәсьәлә ул үзгәрешсез. Без эшмәкәрләр хәрәкәтен елдан-ел киңрәк җәелдерүне күздә тотып, шушы эшләрнең киңәюен күзәтәбез. Ул сан ягыннан да арта баруы, килергә теләүчеләр елдан-ел арта бара. Чыннан да без бик зур төгәллек белән сайлап алып кына монда ничә 3000-нән артык идеме? Барысы катнашырга теләүчеләрне без санын алган идек. Барлыгы эшмәкәрләр базарда мөхимдә 7000-нән артык. 7000-нән артык. Менә 7000-нән артык эшмәкәрләрнең бездә базасы бар. Без шулардан урыннардагы, төбәкләрдәге оешмалар белән бергә алар үзләренең тәкъдимнәрен бирәләр. Без шулардан да сайлап алганнан соң менә 660 санына тукталдык быелгысы елны. Аны киңрәктә алып булыр иде, меңәрләгәнне чакырып булыр, ләкин безнең сөйләшүнең дәрәҗәсе бүген бик югары дәрәҗәдә булырга тиеш, чөнки һәр елны бу чараларда президент үзе катнаша, Татарстан президенты. Ул беренчесеннән башлап, 12нче елдан башлап, инде менә хәзер 5нчесе. Андагы сөйләшүнең әйткәнемчә дәрәҗәсе бик югары булырга тиеш. Беренчедән эшмәкәрлек бит ул кемнеңдер яшәүче банагы да. Ул шул безнең гомумән президентлар катнашында сөйләшү, ул кемгәдер яшәүче банагы булыр өчен түгел, иң кимендә шушы эшмәкәрлеккә таянып татар авылларының яшәешен тәэмин итү турында сүз бара. Яшәешен генә түгел, аның үсешен. Әгәр дә без татар авылларының үсешенә ирешә алмыйбыз икән, ул безнең авылның перспективасы югала. Авыл перспективасы булмаса, гомумән авыл хуҗалык продукцияләр җитештерүнең дә киләчәге ул бик өметле була алмый. Безнең бик уңышлы татар авыллары бар, эшмәкәрлек белән яртысы авылның шәйләнә торган җирләр, кайбер җирләрендә аннан да артыграк. Ул авыллар бик уңышлы, анда барып бер алар белән танышып кайтуда бик зур кешегә киләчәккә өметләр тудыра торган әйбер. Чөнки авыл тулы бала, мәктәпләр тулы, балалар бакчаларында балалар тулы. Шуның белән бергә гөр килеп яшиләр мәчете үз урынында, мәчеткә йөрүчеләр шактый күп, балалар да шөгыльләнә. Менә шушы әйберләр һәр көнне азан тавышы яңгыраган авылларда, әлбәттә аның рухи тормышы халыкның үз кулында, халык моны бик матур итеп бүгенге көндә алып бара. Татар авылларында эшмәкәрлек хәрәкәте киңәя, үсә бара. Шулай Киров өлкәсеннән, Курган, Марий-Эл республикасыннан, Мордовия республикасы, Түбән Новгород өлкәсе, Оренбур, Пенза, Пермь крае, Сарытау, Свердловск, Самара, Ульян, Удмуртия, Чувашия. Аларның бу төбәкләрдәге татар оешмаларының эшчәнлеге белән инде күптән таныш. Менә шушы эшчәнлекнең бер өлеше, зур бер өлеше, яңадан менә яңа барлыкка килгән соңгы елларда ул авыллардагы эшмәкәрлек хәрәкәтен булдыру шулай бик уңышлы бара.
bu rayonlarda indi biz Çuvaşistan Respublikası'na alıp barıp ikinci yılını o'tkazganda halkını bütün delegatlarını alıp barıp ko'rsatgan edik. Ak etip qayttılar barsa da, mana şulayda yaşap bula ekan deb avullar tüz, tügel, motor, bik umman halk yaşay, нәрсе için yaşaganlarını bilip yaşaylar, qayda taba var, hareket etkenlerini bilip hareket ederler, bilip yaşaylar, bik motor din bilen avullarda biz her vakit iktibar etemiz. Avulda dinning özünün uruna belgilengen iken, din şaktı halkının ruhuna kirgen iken, bu avullarda tertip, onda arakı şişeler de yok, onda gerekmeyen işler beşigilen işler de yok. Şu işler de girilip baran, şu Çuvaşistan Respublikası'nda gözetken tecrübe, bir neçe avulda Şıgırdan, Urmay, Tufay avullarında delegatlar çından da şuşunday muhitni gördüler, halkının ruhi tırmaşı bizler işletirgen işlerden bir neçikte ayrılmay. Zor tecrübe toplagan, anda gayle firmalarda yeterlik, anda öz işleri başlagan Tatar jigitleri de şaktı, uңuşlarga erişkenler, alar bir de ikilenip durmuşa, özlerinin gaylelerini tuydururluk, iş bilen şekillenneler. Başmağımda bir bargan edim, prezident, buna bizde sizge kapkalarını açabız, Agroprem Parti açıla, hem buna Tataristan'a kelip, işgorlar, sautu yetersiz. Umumen Tataristan'da bazarının birilişi degan şunu bildiriyor yasadı. Hem kütüp turganların bilen kişilerin. Buna biz Tataristan bazar izlep Россия regionlarına Tatarlarga barıp yardım edemiz, atırga özüne ayırırsa. Kirisinçe yaki Tataristan ol bazar mı hem bazar olarak Tataristan'ın ne kadar kapkası açık? Tataristan'ın kapkası formal revişte açık. Bu nige Agroprem Park'a çından da tilesekim kilip urnaşala, lakin anın yani bugünkündeki şartları işmekerlerini şaktı bu meseleye kırıs kararga mecburiyeti. Kilip uğraşkanları da 2 ay işlegenden sonra gidip barga mecburlar. Anlı misallar var. Şundan da Agroprem Park'nın bugün neticeli bir özünün siyaseti, özünün pravilyları dibetiler. Özünün bir tiyişli derecedeki uyuşturulan oyun tecrübesi elge yetişmedi bu libuz. Şundan da bütün tübeklerdeki işmekerler de varsa da baştan bir kuplap Rahil'den birinci yılını biz anda alıp bardık, görsettik, ornaşıcılar buldu. Lakin 2 yıldan sonra mineyt alam, alar varsa da gidip bardılar. Demek anın şenliginde problemler giderlik. Eğinde size etken Tataristan'dan çitke bazar, ol şundan da bazar bir bul. Anda da bazar, bunda da bazar. Bir kayda satılığına karamay. Bir motor misallar bile Tataristan'da rayonlarda sütlerini jiyip zor refrigerator, холодильникларга tiyip Sibir'e satışçı işmekerler var. Bir motor işliler, bir Sibirler bir maktap prodüksiyalarını kabul ederler çünkü çista sıfatı boyunca eybet sürücüyle şuna göre anday misallar var iken demek işlerge mümkünlük var bir kimde tıymay bazarını her kim üzezley şuna göre bu meselede bu forumlarının yığıntısını biz şunda da görüyoruz türlü tebeklerden kelgen işmekerler o bit bundan teginde barıp satıp yerige niye biz etme bundan jiyip zatsa tegindegisi kabul etse mene şuşu işmekerlerinin üzara beylenişi şuşu indi iktisadi beylenişler şu kurda söz bara